Район башлыгы чыршысына район авылларыннан килгән яшь талантлар, шулай ук спортчылар, уку алдынгылары, волонтерлар һәм активистлар җыелган иде. Мен монда уже 3нче тапкыр, һәм миңа бик ошый, чөнки монда яңа представлениелар, мен бик шат монда булыр өчен. Уңышлары белән аларны Татарстандагы кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская һәм район башлыгы Илһам Кашапов тәбрикләде. Впереди у вас еще немало вершин, покорение которых потребует больших сил и целеустремленности. Не бойтесь крутых подъемов, всегда шагайте в гору. И тогда любая вершина покорится вам. Бүләкләр белән мәктәп, спорт һәм иҗтимагый тормыштагы казанышлары өчен бүләкләнделәр. Сәхнәдә яңа ел әкияти тамашасы барды. Залда утырышлар бер мизгелгә су асты патшалыгына сәяхәт ясады. Тамаша төрле дәрәҗәдәге фестиваль һәм бәйгеләрдә җиңүчеләрнең чыгышлары белән барды. Приехала сюда за отличную учебу, круглую тоже отличница. Уже не в первый раз, очень интересно, каждый раз разное. Да, спасибо, что приглашают. Район башлыгы чыршысы быел да бар кешене шаккатырды. Сюрпризлар да байтак иде. Бәйрәмгә килүчеләр яхшы кәеф һәм бүләкләр белән кайтып китте.